Әссәләму алейкум, Жәлил хәзрәт. Минем тыңлаучыларым сорау бирә. Нәрсә ул никах яңарту? Ничә елдан ничә елга кадәр никах яңартырга тиешбез дип сорадылар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ул ничә елдан ничә елга никах яңарту дигән әйбер юк. Менә безнең күп кешеләребезнең зур бер хатасы бар. Хатынны аерыр өчен 3 талак кирәк дип уйлыйлар. Хакыйкатьтә хатынны аерыр өчен бер тапкыр талак әйтү җитә. Менә ир кеше бер тапкыр талак әйтсә, шуннан соң хатыны белән 3 күрем үткәнче алар дуслашмасалар, кабат кавышмасалар, 3 күреме үтеп бетүгә ул хатын-кыз ирекле була. Ул кирәк икән башка иргә чыгала, кирәк икән никах укытып үз иренә кайталар. Менә шушы бер талак әйтеп, 3 күрем үткәннән соң кабат кавышканда ул никах яңарту дип атала. Ул шу үз иренә чыга, мәхәр белән никах яңартып булып чыга инде. Булай теге 2 талак әйткәч тә шулай ук. Әгәр 2 талак әйтелсә, ул шулай ук 3 күремен гыйддәсен үтәдә. Гыйддәсе үткәч ул ирекле була, теле икән башка иргә чыгала, кирәк икән никах яңартып кабат үз иренә чыгала. Инде булай бергә матур гына торганда никах яңарту кирәк түгел. Әмма инде халыкта шундый гадәт бар, кайвакыт ир белән хатынның арасы бозылып, еш-еш ачуланыша башласалар, алар имамны чакыртып бер никах укытып, никах яңартып алалар. Халатта халыкта андый гадәт бар. Бәлки теге үпкәләтерлек сүз әйткәнмендер дип, әмма ул мәҗбүри әйбер түгел. Менә никах шундый шарты булганда гына яңартыла. Ир кеше вакытта мисел мәһәр бирергә тиеш була инде. Ул безнең нәзарәт тарафыннан 5000 дип куелды, 5000 мәһәр бирә дә, хатынын кабат кайтарып алалар. Инде 3 талак әйтсә, ул хатыны башка иргә чыгып, аннан аерылып кайтмыйча, кабат хатынын кайтарып кайтып ала алмый. Никах ир кеше уйнапмы, чынлапмы талак дигән сүз чыкса ирнең авызыннан, я аерам дигән сүз чыкса, я инде алар ЗАГСка барып аерылсалар, вакытта никах бозыла, никах. Онда инде хатын-кыз гыйддәсе хакта әйткәнемчә 3 ай 3 күрем хәтле гыйддәсе үткәч ул ирекле була. Аңлашсалар, бернинди никах яңартмыйча килешеп китсәләр, яшәп китә алалар, анда бернинди никах та бер нәрсә дә кирәк булмый. Инде менә кайвакыт мин сине күрәсем килми, өеңә кайтып кит, бу минем өемдә күренмә дип әйтсә, бу вакытта инде аның нияте сорала. Аеру нияте белән әйткән булса, ул да талакка санала. Әмма инде ул вакытта теге киная белән әйткән сүз, ул теге талак булып саналмый, анда ният кирәк. Минем бер тыңлаучым язды. 2 тапкыр аерылдым, икесендә дә талак дип әйтмәдем. Минем гаебем, гынахым нәрсәдә дип сорый. Нәрсәдә? Егет кеше, ир кеше талак әйтмичә. Ул бит хатынның тегесе аерылган булып саналмый бит инде, теге чалып кына киткәч. Ире бер сүз әйтмичә чыгып киткәч, анда бит инде хатын ул вакытта ире бер сүз әйтмичә чыгып китсә, анда бит инде хатын үзен тәэмин итүне сорарга тиеш, я кире кайтып тор дип әйтергә тиеш. Юк, мин сине аердым, мин синең белән тормыйм дисә, я булса тәэмин итми дисә, вакытта инде шулай ук теге талак булып санала инде, чыгып китә. Бер сүз әйтмичә ул нәрсә чыгып киткән без белмибез. Бу очракта хатын-кыз да талак алмыйча икенче ир егеткә кияүгә чыга алмый. Алмый. Аның нәрсә чыгып киткәнен белмибез. Әгәр Шуңа ул иренә бит инде чыгып киткәч, күпмедер вакыт киткәч сорарга тиеш ул. Әгәр Бүген теге бәйләнешләр бар бит инде теге. Ул безнең диния нәзәрәтен нигезләмәсе бар, анда язылган инде, ир бернинди сәбәпсез хатынын ташлап чыгып китсә, аннары тәэмин итмәсә, хатын казыйга әйтә, менә чыгып китте ул бер сәбәпсез. Талак әйтмәде, чыгып китте, башка бер тора, мин ничегә казыйнан да хәленә карый да, аңа талак бирә. Сырыйсым килә сездән, минем ирем миңа әйтмичә икенче хатын алган дип. Бу дөресме? Менә сезнең фикерегезне ишетәсез бу очракта. Бу теге әлбәттә, менә ничек дип әйтик инде, менә
дөрес түгел дип әйтеп тә булмый, әмма теге ир хатын-кыз кияүгә чыкканда минем рөхсәттән башка я миннән башка икенче хатын алмыйсың дигән шарт куймаса, ир кешенең болай дип никахлануы, теге аның ул никахы дөрес түгел дип әйтеп булмый инде. Алай, Шулай да беренче Укырга. хатынның рөхсәте кирәкме? әгәр никах вакытында шарт куйган булса кирәк, никах вакытында шарт куймаган булса кирәк түгел. Рәхмәт сезгә. Менә шуңа күрә мин менә бүген теге никах укканда сорыйм, шарт куясыңмы иреңә дип. Хатын-кыз бит беренче тапкыр кияүгә чыкканда булачак иренә шарт куялар. Минем рөхсәттән башка икенче хатын алмыйсың. Күп очракта хатын-кызлар ни дип җавап бирә, Җәлил хәзрәт? Аның ни бар инде, теге процедурасы бар. Кайсы берсе куймыйм дип әйтә, күбесе куябыз дип әйтә. Аннары без язып, китапка язып куябыз инде, шарт куйды, шушындый. Диләр бар шарт куйды. Димәк, хатын-кызлар никах укыганда, кызлар никах укыганда. Беренче никахлар. Беренче никахта Әгәр ир белән икенче- бу килешенергә тиеш. Шулай бит. Әгәр икенче никахы булса, ул андый килешүне әйтә алмый. Рәхмәт сезгә, Җәлил хәзрәт. Исән сау булыгыз. Алейкум ассалам.